Сәлам дуслар. Күптән түгел генә бар илебездә гөрләп яшьләр көне узды. Башкалабызда әлеге бәйрәмгә аеруча игътибар итәләр һәм быел яшьләр көне аеруча матур үтте. Бәйрәм бер көн генә түгел, 3 көн рәттән дәвам итте. Безнең хит парадыбызда төрле яшьтәге резидентлар катнаша. Алар хит парадыбызның яшь тамашачыларына киләчәккә киңәшләр бирделәр. Эфирда топ клип хит парады, мин Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Топ клип хит парадында бары тик сезнең тавышлар хәл итә. Һәм сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле без бер резидентыбыз белән саубуллашырга мәҗбүр. Кем бу атнада китүен ачыклар өчен игътибарыгызны экраннарга юнәлтик. Сагынган чагымда хатларыңны алам, кабат-кабат тукып юанам. Айрылыш сагышын бераз басып торсын, жан җылысы бер ки хатыннан. Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә, онытыла йөрәк аралар. Алышы сәгатен якынайда төселә, офыкларга очадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә, онытыла йөрәк аралар. Алышы сәгатен якынайда төселә, офыкларга очадыр хатлар. Хит парадтан бер резидент китсә, икенче резидент килә. Дуслар, каршылыгыз топ клип хит парадында өр-яңа премьера. Şaştırdı kızlar, esir etti kızlar. Tiksin diye dipti yüreğim. Sen bit ortamım, sen bit yordu canım. Tayıp yaşım hazır kireğim. Bul yanımdağına, bul yakındağına. Koy yanımda şeyler jalasın. Bul yanımdağına, bul yakında. Bulagımda sen bit olasın. Senin bilen birga aylenaman gulga. Birga totdik suyuk damlari. Senin quchog'ingda, senin ushog'ingda. Sendaykan turmush yamlari. Bu yanımdağına, bu yakındağına. Koy yanımda şeyler jalasın. Bul yanımdağına, bul yakında. Bulagımda sen bit olasın. Salkında yüzsem, жылы söz işitsem. Sözlerinden erim yoğalam.
Yüreğimden sen bit olasın. Bul yanımdağını, bul yakında. Yüreğimden sen bit olasın. Bul yanımda, bul yakında. Ринат Гыльфанов яшьләргә бернинди дә киңәш бирмәде. Файдасын күрмим. Мин яшь чагымда бернинди киңәшләрне тыңламый идем. Йөрәк һәм күңел ничек куша, шулай эшли идем дип сөйләде ул. Син елама җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1020 номерына топ клип сүзе белән башлап, 165 кодын язып җибәрегез. Яки ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирегез. Metinler dərəz dübün saplab Ay yıldızlar şağılıb oynayırlar Piyalada siyəm digən süzün Ərni bir yılı tama Yaşlar yuva xiyal Hislərini sin yılama Hisler oynayıp dünge uta Tiksinine uyda tulgan gözler Taş yürekni azap zorluk bilen Göre almayım digen yazı bizi Terezeni seni yalama Ömür boyu balkıp bulmuyorlar Su ne bağlı senin işin ağır Teres kran dik zor boşluk aşağı Ufuklarla taba Ümitlerini ize Soğuk karaş Seni yılama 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 Yalnız yazdıdığında Seni yılama Seni yılama Yalnız yazdıdığında Yalnız dünde Хәзер сүз Болгар кызлары триосы турында.
Кызларның һәрберсе яшьләргә бик күп киңәшләр бирделәр. Аларның барысын да берләштерсәң, яшьләр күбрәк үз милләтләре, тарихы белән кызыксыннар, тыйнаклык турында онытмасыннар һәм нинди генә хәл булса да бирешмәсеннәр дигән теләкләр яңгыраячак. Кызларның гашыйк булма җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 168 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Bir yanar, bir sündere Bulmuyor erken söyler Yaratkan ihlas yerek Merhamet düşer Эльвира Хайруллинаның сүзе буенча, хәзерге яшьләргә киңәш бирүе авыр. Аларның нәни чакларыннан ук бар нәрсәгә дә карашлары һәм үз фикерләре бар. Шулай да җырчы яшьләргә компьютер һәм социаль челтәрләргә әзрәк вакыт тапшырып, күбрәк китап укып, классик музыка тыңлап, бер-берсе белән чын тормышта аралашып яшәсеннәр дип тели. Дөньяларның ямен тоеп яшәгез ди Эльвира һәм сезгә үз җырын тәкъдим итә. Bir tutamый ağa yalğalar Gel alığa şabatırmış atları
Винарис Ильегет барлык яшьләргә вакытны әрәм итмәскә киңәш итә. Танышыгыз, гашыйк булыгыз, гаилә корыгыз, бәхетле булыгыз ди ул. Аның мәхәббәт ул була үзенчә генә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, 169 коды белән SMS хәбәр җибәргез яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. Yaradam di eytü bilen Eli məhəbədi bulmay Məhəbətum xıyanətgə Hiç qaşanda yol qoymay Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məhəbət ol hər kimi qədər Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məhəbət ol qışda tügül Onu tutup alırğan Şiyə tügül ol məhəbət Ezip alıp tatırğan Məhəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məhəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da bulayken uzunşən Təvki məhəbbət kenəv Bir qayşanda unutulmay Salqın sular Sibep gelen Onu sündürüp bulmay Məhəbbət ol hər kimi gələr Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbbət ol hər kimi gələr Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də, qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbbət ol hər kimi gələn Kiləyikən Yaşlıqdə də, qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də, qartlıqda da Bulayken uzunşən Yaşlıqdə də, qartlıqda da Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən
Dostlar, isingizga tushirəm. Top klip hit paradında bari tək siz hal etəsiz. Rezidentlarning hit paraddagi turmushi bari tək sizdan gina tura. O'zg'an otnaning premyerasi sizning ko'ngilingizga xush kelsa, ham u hit paradning lideri bo'lsin deb tilasangiz, uni 20 nomerini top klip 170 kodi bilan SMS xabar yo'llag'iz. Artlarımdan yerib to'ydirding sen. Sen bitmeyla düşman şekeli. Yok gerekmiş çıkma yollarıma. Yaratılın senin ikili. Uçraşular gerek dib aytasan. Konasa da tiren yaralar, yaralar. Nişikine uzun dilesem de yakın bulmaz bizning oralar, oralar. Uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak. Uçrashuvlar kerak dib aytasan, qonasa da tiren yaralar, yaralar. Nishikine o'zim dilesem de yakın bulmaz bizning oralar, oralar. Uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak. Uchrashuvlar kerak. Uchrashuvlar kerak dib aytasan, qonasa da tiren yaralar. Uchrashuvlar kerak dib aytasan, qonasa da tiren yaralar, yaralar. Nishikine o'zim dilesem de yakın bulmaz bizning oralar, oralar. Uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak. Uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak, uchrashuvlar kerak. Hit paradimizning egizaklari Oydar ham Almas Yunusovlarning fikri bo'yicha bugungi yoshlarga ulug'larga qarata biroz ehtirom yetmaydi. Naq ulug'larning tajriba negizida kelajakka yo'llar solib bo'ladi yigitlar. Bu so'zlar bilan kelishmay bo'lmaydi. Ulug'larni hurmat etik, biz o'zimizda g'umr bo'yi yosh bo'lmayashaqmiz bit. Ham tug'anima jirina tovush berik. Shul chaqdagina Oydar ham Almas Yunusovlarning turmushi hit paradda g'umrli bo'lar. Na
борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма. Җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Җаннарыма тынгы табам, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Шатлык сөенечләр килсә, дуслар килә яннарыма, әмма барысыннан ныграк шатланганы туган була. Әмма барысыннан ныграк, әмма барысыннан ныграк шатланганы туган була. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә. Бер-беребезгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Беләм еллар үткәне саен. Рамил Закировның фикере буенча, тормышның тулылыгын тәмен туяр өчен яраткан эшең белән шөгырьләнергә кирәк. Уңышсызлыкка игътибар итмичә, хыял артыннан барганда гына куйган максатларга ирешеп була. Бары тик ялкауланмаска кирәк, һәрберебезгә картайган көнне «Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде» дип җырлап утырырга язсын дигән теләк белән без Рамил Закировның җырына күчәбез. Әлеге клип бүген 3нче урында. Безнең күрше авылда гармун үзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde егетләр янында biz шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Тишик шишмә
чишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен чишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таң атканчы шулай шаярырга, көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dərd бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Дәрд бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Дәрд бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Дәрд бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Яшек дигән дәртебез, моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармуннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dərd var iде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Дәрд бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Рамиля һәм Разилә Батыровалар кемгә дә булса киңәш бирергә икеләнделәр. Без әле үзебез гомер елы үтмәгән һәм күп вакытта үзебез дә киңәшкә мохтаҗ ди кызлар. Әмма дә ләкин хәзерге яшьләргә әти-әни сүзенә колак салып, интернет ширтәрләреннән аерылып, күбрәк спорт белән шөгыльләнсеннәр иде дигән киңәш бирәселәре килә. Ташламагыз сөйгән ярылларны сез җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 164 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Киләсе клип бүген көмеш медаль яулый. Котлыйбыз!
Хит парадыбызның иң яш башкаручысы Лия Шамсина бик актив яшәү рәвешен алып бара. Һәм безнең тамашачыларга да шуны ук телим. Һәр чак позитив настройда булып, тормышка куанып яшәгез ди Лия. Яшь җырчы хит парадыбызга килеп кергәннән бирле лидерлар рәтендә иде. Алдагы тапшыруларда да шулай булсын дип теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 160 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Беренче урынны яулаган клипны чын күңелдән котлыйбыз һәм экраннарыбызда каршы алабыз. Әгәр уңыш сиңа бары тик күренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Әгәр тормыш авыр мәшәкатең сиңа салса, төреп тирә ягыңнан, авыр йөктә сагыш йөрсә, җилкәләргә сарылган, җилкәләргә сарылган. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Әгәр ялгыш күңелеңдә назлы җырың бетсә, кешең бетсә сагынган, хыял кышың ташлап китсә, өмет китсә җаныңнан, өмет китсә җаныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Якты кояш кебек Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Шуның белән тапшыруыбыз тамам. Яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен 1320 номерына топ-клип сүзе белән башлап, яраткан резидентыгызның кодын язып җибәргә яки ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирергә кирәк. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Пока.
Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishadi. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bu kun sizning uchun unutulmaslik bo'lsin. Telefona 226 02 70.